Венера, бит төптән уйлап карасаң, җыр һәр вакыт беренче ел булган. Әле кешелек тарихы яралып, кешеләр сөйләшә башлаганчы ук үзләренең хис кичерешләрен авазлар аркылы, җырлар аркылы җиткә торган булганнар бер-берсенә. Һәм әлеге җыр, әлеге моң гасырлар аша безгә килеп җитеп, бүген дә безне берләштерә, бер дулкынга кили, безнең кәефне күтәрә һәм бәйрәм рухы өсти. Бәхәссез, тик җырның тәэсире һәр вакытта да бер төрле түгел. Ул әлбәттә инде нинди компанияда кемнәр белән ничек җырлап моңланып утыруга бәйле. Менә ул проблема безнең юк, коллега. Чөнки бүгенге кунакларыбыз теләсә кайсы җырны тәэсирле итәргә сәләтле. Дөрестән дә бик яхшы компанияда озатабыз иске елны, коллега. Ничек узатсаң шулай каршы алырсың диләр, ничек каршы алсаң шулай уздырачаксың диләр. Киләсе ел бик шәп булырга охшап тора. Башлыйбызмы? Хәерле сәгатьтә. Киттек. Яңа еллар белән. Сәлам дуслар, эфирда Кунак бит шоу. Студияда Венера Аитова. Һәм Ринат Галәскәр. Һәм бездә бүген бәйрәм чыгарылышы, Венера. Ничек көтеп алдык без бу кичне, әйеме? Инде безнең кунакларыбыз да үз эшләрен бер читкә куеп, безнең яныбызга студияга ашыгып килеп җиткәннәр әйдәгез, үзләре белән дә таныштырып китик әле. Гәрчә алар сезгә бик якын таныш булсалар да. Фәрит Мифтахов. Алкышлар белән башландык әле бүгенге бәйрәм кичендә. Сабина Мидигулова. Алкышларыгыз белән. Гүзәл Идрисова әлбәттә. Ничек инде оннан башка? Илназ Бах, үзе. Мөхтәрәм кунакларыбыз, беренчедән сезне чын күңелдән бәйрәм белән тәбриклибез. Инде берничә сәгать кенә калып бара яңа елга кадәр. Бүген без узган елга нәтиҗәләр ясыйбыз, киләсе елга планнар хакында да сөйләшәбез. Әмма шушы сораудан башлыйк әле. Менә һәр гаиләдә ниндидер традициялар була, шулай бит? Элекеге онытыла барган традициялар бар. Сезнекеләр нинди? Әйтеп китәргә кирәк, без барыбыз да яшь чактагы яңа елларны искә төшерәбез. Ул һәрбер кешенең чыршы, исе, балалар, элекке вакытта киягаз уенчыклар үзебез ясаган. Инде яллардан дигәндә, элекке открыткалардан түгел, авылдан шәһәргә, шәһәрдән авылга посылкалар җибәрә иделәр. Ул да менә шулай килеп, ул бит инде элекке булай машиналарда йөрмәделәр, еш авылга кайтмадылар. Шуңа күрә менә яллар арасында иске вакыт, элекке вакыттан алар калган дип уйлыйм. Ә яңалардан инде әлбәттә без бүген күреп торабыз. Менә хәзер WhatsApp белән дә тәбрикләр, телефон белән дә, видео ашанда чыгып. Аннан открытка килмәсә, аннан хат килмәсә, үпкәлиләр әле WhatsApp-тан. Әйе. Шуңа күрә на всякий случай җибәргә кирәк аны. Теге анарысына үпкәләмәсен. Әйе. Аннар теге яңа горкатлар дигәннән иң беренче җибәрәләр, якынлашып килеш яңа елдан дип. 12 янә чыккач, тагын бер кабат шул ук кешеләрдән Не котлау. яңа ел белән дип киләйме? Арып бетәсен кире җибәрә. Әйе, шул. Әле видео котлауларда һәрбик җибәршәләр бит бер-берсенә. Видео төшерәсең дә җибәрәсең, ул китә туганнарга, дусларга. Бер яктан җайлашты бит инде әйбәт. Секунд эчендә төшерәсең, секунд эчендә барып җитә. Яңадан инде теге обратный реакция дип әйтәгән шулай кире дә кайта, син дә котлыйлар. Ул менә зур яңалык инде бүген көндә. Менә Фәрит әфәнде әйтеп китте, гафу итегез, посылкалар килә диде, әйеме? Менә ул посылканы мин дә хәтерлим. Фанерадан ясалган, 4 почмагында теге туры почмаклык белән печәте дә бар иде бөхридә, аны кадакланган, әйеме кеше кадаклары белән. Аны әле матурга дип ачасың, иң беренче почтадан алып кайтасың, сезгә посыл килде дигән чанага тартып. Үзе бер вакыйга. Әлбәттә. Шанара тартып кайтырлык посылка була. Бары шул. Яңа еллардан дигәндә, безнең менә монда утырган кешеләрнең мөмкинлек яңа бар. Берничә ел без мәйдан аша тәбриклибез. Ул шуңа күрә WhatsApp белән кемдер белмәсә телефоны, ягъни күрмәсә, ишетмәсә мәйдан аша. Безне мәйдан телеканалында карагыз дисез Әйе, инде һәр сез. вакыт мәйдан караганда безне дә күреп, безнең тәбрикләүләрне безнең туганнарыбыз, дусларыбыз, безнең белгән кешеләр алса, менә ул бик зур, әле бүген бигрәк тә яңа ел кичендә шатлыклы хәбәрләр җиткерәбез Алла теләсә. Инде киләсе елга матур иң изге теләкләр теләрбез. Менә очрашулар дигәннән онлайн турында без сезнең белән сөйләштек. Элек кешеләр белән кунакка йөрешү күбрәк иде кебек түгелме сезгә? Күбрәк иде. Күбрәк иде хәзер. Авылларга кайту, очрашу, бер өйгә җыелышу, хәзердә бармы сездә әлеге традициялар? Бар, хәзер инде гомумән алганда элек кеше кешегә кунакка барса, кунып кала торганрак шундыйрак бер гадәт дип әйтәм үзем инде. Бар. Хәзер кеше дә кунмый бит. Киләләр, такси бар, әйтегенде бәйрәмнән соң кайтарып куялар, шулай бит инде. Теге хәзер инде аның финанс ягына килгәндә дә аның хәле ук кыйбатлы таксилар түгел инде. Теге мин әйтерим, кеше дә хәзер инде алай теге кунып
Бик сирәкләр генә кунып кала торганнардыр инде. Булай кунакка йөреше дә хәзер сирәгәйде. Сагынып искә аласыз Менә димешне. бала чагалар без инде кунаклар килгән вакытта идәнгә җәяләр име матрас име. Менә Ринатның сүзеннән бүлдерәндәй, менә шунда әти-әниләр бәйрәм итеп утырса, без инде шунда бала чагалар өстәл астында җиргәп җирдереп бит инде. И берәм китереп, шакырып китереп җырлаталар ишигыр сөйләтәләр. Киләр монда җырлар инде. Урында кабастырып җитмәсә. Бездә шундый хатирәләр, кечкенә генә бер бүлмәле квартирада яшидек иншаллада. Чыршы дигәннән әти ел сайын безгә чыршы куядыр, аны комга, су белән әйбәтләп куядыр иде. Һәм ул чыршы безнең әнинең туган көненә хәтле торадыр. 13 февральгә хәтле. Аның инде очларында яңа әнәләр чыгадыр. Аннары жалко буладыр шуны чыгарырга. Менә һәм быел шуны искә төшердем, мин дә әйтәм, быел теге хөкүмәт чыршысын куймыйбыз. Тере чыршап кайтып куйга әле, яның исе дә бит инде шундый. Аны телевизордан кычкырып утырма, хәзер ата килә. Без сатып алабыз бит. Официаль сатып алабыз. Һәм шулай кунаклар бик күп киләләр, әти безнең алар 10 бала, гаиләдә туганнар бик күп без киләләр инде шулай идәндә дөнья хәтле кеше иртән торып атлап чыга дип карап тормаганнар, килгәннәр бит. Берсен күрә. Самый главный күңелең иркен булсын, йөрәгең иркен булсын, шулай бит. Сабина, сездә дә бармы шундый традициялар? К большому сожалению, не разговариваю на татарском, но я хорошо понимаю. Выросла я, родилась и выросла далеко за пределами Татарстана. Вообще я татарка, но у нас другой диалект. Я могу Кайсы дома... шәһәрдә инде бу әйтеп китсәгез? Омск, город Омске, Омск, да. Сибирские татары. А вообще я здесь живу с 18-го года. Переехала сюда, вообще приехала поступать в консерваторию. 1 балл не дотянула. Ну, потом устроилась в большой концертный зал. Там была солисткой. В 19 году я уже осознанно приняла ислам, покрылась, стала на намаз и ушла оттуда. Сейчас я у Венеры Ганиевой на кафедре, да, в институте заканчиваю. Вот, у нас, ну это предисловие было, у нас были традиции в детстве, мы росли в светской семье, мы лепили пельмени, каждый Новый год собирались. Бу бит инде һәр өйдә була торган Собирались, да, традиция. всей семьей вместе лепили, и елка у нас была. Вообще раньше это для нас был самый главный праздник. Но сейчас, когда уже выросли, когда мы уже все понимаем, изучаем свою религию, я как-то детям своим этого праздника так не прививаю. У нас Рамадан на первом месте. Ну и совсем без подарков, конечно, тоже не оставляю, потому что им тоже хочется. Балаларга бераздан могҗиза күрсәтергә кирәк дип саныйсың. Нәрсә дисәк килә тагын искә төште, маскарадлар була бит инде безнең 2 көн 30-31 көнне яисә маскалар белән. Һәм инде яңа ел төнендә менә шушы маскарадта киенеп чыккан көннәр дип әйтик инде анда аны жануарлар да атап булмый, теге шәлләр бөркәнеп, битләрен каплап, ниндидер тулуплар киеп, итекләр белән кызык ясап, өйләргә керә торганнар менә яңа ел кашлаган вакытта. Шул истә калган. Бу авылдагы хәлләрне Алдан хәлләр әлбәттә. Фәрид әфәндегә бер соравым бар иде. Фәрид әфәндем, сезнең барлык шөгыльләрегезне санап чыгарга 2 кулдагы бармаклар санында җитмәс миңа калса, сез инде уңышлы ашап йөргән эшмәкәр дә, кешеләргә шатлык бүләк итә торган хәйрияче дә сәясәтне калдырып, соңгы елларда сез иҗтимагый эшчәнлеккә күбрәк игътибар бирдегез. Төрле җилләрдә буласыз, төрле кешеләр белән аралашасыз, замана катлаулы. Менә шуңа да карамастан соңгы 3 елда нәрсәне могҗизага тиңләр идегез? Әйдәгез әле могҗизаларга әйләнеп кайтыйк әле кабаттан. Могҗиза дигәндә аны күп формада аңлап була. Әлбәттә, нәрсә әйтергә кирәк, могҗиза актык елларда без бит инде ниндидер авырлыклар көтәбез. Элекке без яхшылыкны көтеп яшәйдек, яңа елда да, хәзер инде актык елларда 3 елны алганда ниндидер авырлыклар көтәбез. Әмма могҗиза дип әйтер идем, безнең ул авырлыклар килми, Аллаһка шөкер, тормышыбыз яхшыра бара. Тормышыбыз илебездә, Россия күләмендә дә, башка илләрдә дә Аллаһка шөкер. Шуңа күрә киләсе елның яңа елында безгә матур, тыныч тормышларда яшәргә насыйп итсен иде. Амин. Амин. Яшәү яме аның мизгелләре, шатлык белән тулы көннәре.
Туя алмыйм татып бу бәхетне Яшисәләр килеп яшим мин Тормыш диңгезендә yüzәм әле Бәхет корабына утырып Ак җилкәнәр ярга кага калса Мәхәббәткә калам тотынып Тормыш диңгезендә yüzәм әле Бәхет корабына утырып Ак җилкәнәр ярга кага калса Мәхәббәткә калам тотынып Тормыш баскычыннан күтәреләм Хыялларым аша тормышка Әткәй, әнкәй, дуслар, туганнарым Ям өстиләр минем тормышка Тормыш диңгезендә yüzәм әле Бәхет корабына утырып Ак җилкәнәр ярга кага калса Мәхәббәткә калам тотынып Яшисәләр килеп яшим менә Шөкер итеп һәрбер мизгелгә Әти-әниемә мең рәхмәтле Бүләк өчен җырлы гомергә Тормыш диңгезендә yüzәм әле Бәхет корабына утырып Ак җилкәнәр ярга кага калса Мәхәббәткә калам тотынып Тормыш диңгезендә yüzәм әле Бәхет корабына утырып Ак җилкәнәр ярга кага калса Мәхәббәткә калам тотынып Ак җилкәнәр ярга кага калса Мәхәббәткә калам тотынып Мәхәббәткә калам тотынып Сабина, шундый тәэсир кала, менә сезнең турында, сезнең белән танышкач, сезнең турында мәгълүматларны белгәч, сез гомумән икенче планетадан кебек, дөресен әйткәндә, сез үзегез опера җырчысы, шулай бит, шул ук вакытта үзегезнең вокаль мәктәбегездә бар 4 бала, әнисе, өлгермәгән җирегез юк. Гомумән сезнең ярдәмчеләрегез бармы? Ничек өлгерәсез сез? Әле бит сезгә 30 яшьтә юк. Ялгышмасам. Ничек 30 яшькә кадәр шушы кадәр эшләрне эшләп бетерергә була? Я в музыкальной школе начала учиться еще в 5 лет. Проходила мимо, как-то мы шли с садика с мамой вместе. И я услышала звуки вот вперемешку фортепиано, скрипка что-то было. Попросилась. И меня не хотели брать, потому что еще рано, 5 лет, сказали, с 7 у них обучение. Но я очень долго просилась слезно, и меня взяли в подготовительную группу. С того времени я уже начала выходить на сцену тоже. Мама меня возила в самодеятельный ансамбль татарский, и там выступала. Вот уже, получается, 25 лет я в этой сфере. 25 ел сәхнәдә. Күз алдына китерәсеңме? 30 яшьтә тулмаган. 30 яшь тулмаган ханымның 25 ел сәхнәдә булу, мин күз алдына китереп Я ездила много по конкурсам, вот, особенно в подростковом возрасте по России ездила на международных конкурсах, лауреат первой степени, всероссийских и международных, получается.
Вот сейчас Фильм төшерергә була әлеге ханым хакында, чыннан. Как я успеваю? Я переехала сюда в 2018 году, как я говорила, с детьми, одна с тремя, на то время 3 детей было. Устроилась на работу, на подработку, я еще в ДК преподавала. И дети, получается, у меня какое-то время были со свекровью, она помогала, тоже с нами жила. На данный момент мама приехала, тоже из Омска переехала, здесь взяли квартиру. Она рядом, но как бы дети сами дома справляются. Она тоже здесь открыла свое ателье и приглядывает, скажем так, по телефону, если что, она рядом. Но в основном я сама справляюсь. Венера Сабина шулга тыныч кына ипле белән сөйләп утыра, опера җырчысы дип күз алдына китереп булмый. Сабина, бәлки сез безгә һәм тамашачыларыбызга берәр нинди әсәр башкарып китерсез. Берәр нинди дип әйтмәгән, төгәл әйтергә була. Сандугачны менә шушында утырган килеш кенә җырлап җибәрә аласызмы, Сабина? Хәзер сез. Мен тоже сопрано, лирическое сопрано. Баянчыга ул тавыш. Бик әйбәт. Тагын бер алкышлар керек. Бираздан югалып та калдым. Шуңа миңа бәйләнәсең. Илназ, сиңа инде әйтергә ярыйдыр миңа калса 40 яшь. Шул 40 яшьнең сәхнәдә 20 елы узган. Нинди җырлар әле җырланмаган? Нинди җырлар, нинди темагадыр инде күбрәк. Нинди темага, нинди җырлар? Темалар Аллаһка шөкер инде ул үзгәреп тора. Менә шушы иң беренче сәхнәгә чыгарган җырларның берсе шу аңлай йөрәгемне дигән җыр. Инде менә ул җырны иҗат иткәнгә 20 ел дөресен әйткәндә. Әле дә сорыйлармы ул җырны? Әле дә сорыйлар, бүгенге көндә дә ул актуаль. Һәм әйтергә кирәк инде нинди темаларга җырланмаган мәхәббәт инде ул бөтен концертта да, бөтен әйтегән мәҗлесләрдә дә кая барсаң да ул җырлана торган җыр. Һәрбер артистның репертуарында була торган җыр. Туган як, әти әни, туганнарга карата, менә инде ул темаларга карата минем бар. Менә әле яңа гына чыккан темаларның берсе шушы безнең инде тынычлык өчен, безнең киләчәк өчен, якты киләчәк өчен көрәшкән җегетләребезгә багышланган җырым бар минем. Ул инде шушы безнең СВО хезмәт сафларында көрәшкән җегетләребезгә багышланган Зинһар исән кайтыгыз дигән җыр. Менә ул темага җырланды. Бүгенге көндә шулай ук менә әле халык тарафыннан яратылды дип әйтергә. Аның аранжировкасы да һәм сүзләре дә шуңа бик тәңгәл, берсе-берсенә көй дә. Шушы җырны темасы күтәрелде һәм инде балалар турында шулай ук тема язылган җыр бар. Менә иң бүгенге көндә уйланып җөргән темаларның берсе, киләсе елларда инде яна Алла бирсә тормышка ашырмын дип уйлыйм инде. Телгә, безнең менә туган телгә карата менә гимн сыманрак шундый бер җыр шизе килә Алла теләсә. Бик яхшы. Менә и туган телгә әлбәттә инде ул аны чагыштырып булмый, и туган тел җыры белән шулай бит инде. Ләкин менә шуның янәшәсендәрәк Бу лирик җыр булачакмы, я булмаса дәртле җыр булачакмы? моның инде менә сүзләреннән карап лирика булыр микән, ул дәртлерәк булыр микән? Менә Ринат Галиәскәров матур итеп эшләп бирсә, шу сүзләрне Аның кәйфеннән тора иде диясез килә. шуннан бу җырның менә шушы лирик булачагын яки дәртле җыр булачагы шуннан Язмышы билгеле булачак. билгеле булачагы. Гүзәл, инде без үткән елга бүген нәтиҗәләр ясыйбыз. Син
Каткыш ханым, сиңа бит әле үзеңә дә сәхнәдә булырга кирәк, шулай бит үзеңнең иҗатың хакында да уйларга кирәк. Бергә дә сезнең әле дуэтта бар. Балаларыгыз һәрберсе дә кайларгадыр йөриләр, аларның да күңелләрен күрергә, аларга ярдәм итәргә, күзәтеп торырга һәм башкасы. Менә бу елга нәтиҗә ясаганда син канәгать булып керәсең киләсе елга һәм киләсе елга нинди планнар белән янасың. Бу ел менә эшләп булмады, киләсе елга планга күчте дип. Бу ел белән мин бик канәгать. Менә шулда традициягә соңгы араларда әверелә. Менә шушы 20-сеннән соң безнең социаль челтәрләрдә бөтен кеше шушы елга нәтиҗә ясый башлый. Пунктлар язып чыга. Рәхмәт бу елга. Менә шушы булды. Менә без дә әлбәттә шуны эшлибез һәм менә шушы 2023 елда бик күп яхшы шундый сәбәпләр булды. Иң беренче инде март аенда миңа Татарстанның атказанган исемен үзе рәис лично тапшырды. Мин инде бик бәхетле. Шуның белән, бу инде исемне инде әти-әниләр бик көтте, инде балалар көткән, алар өчен дә бу бик зур шатлык булды. Икенчедән инде Илназның концерты булды, юбилей концерты, шулай бик матур узды, Пирамида концертлар залында. Аңада 40-ны тутырдык. Камилнең уңышлары бар, Аллага шөкер, алга үсеше бар. Шушы елда Мацуев исемендәге стипендияга лайыклы булды. Һәм безнең мэр стипендиясына лайыклы булды. Бу безнең өчен бик зур дәрәҗә, без моны бик озак көттек. Һәм шуңа шул дәрәҗәгә ирешкәнгә без бик шатбыз. Икенче улыбызда шулай төкле аяклары белән сәхнәгә чыгып маташа, бик уңышлы гына курайда да, җыр белән дә бара. Төрле конкурсларда уйныйбыз. Өченчесе кичкенәсе. Уртанчысы инде ул күбрәк безнең спорт белән әле хуҗалыклы җегет ул иҗаттан ераграк. Ләкин инде өченчесе белән бергә чыкканда сәхнәгә ул да калышмый. Аңа да бит матур кием кирәк, матур бүләк кирәк. Уртанчысы инде безнең күбрәк спорт белән мауга шөгыльләнә, менә шу хоккей, әйтик инде аннан соң кулларда йөрү. Һәм инде бик каты үзе теләп, менә ни, мунчада безне чабындыра май. Менә иң яраткан шөгыле шул. Ул ине караштыручы ул, бөтен шунда. Без дүртебез дә шунда иҗади җилбәзәгрәк, безнең уртанча малай шунда менә хуҗалыклы. Аллага шөкер. Ине ышанып калдырып битәр була. Менә бит. Әле традиция турында да нәрсәдер исеңә төште дигән. Традиция исемә төште, кичкенәдән бит костюмнар юк кибетләрдә. Ул хәзер генә любой костюм бар име. Ул вакытта әни, әти белән бергәләшеп, идәнгә җәеп салып сызымнар белән костюм ясыдырык. Елда уйлап табадырык. Бер елны клоун буладырык. Бер елны дождиклар белән әйе, бер елны. Нәрсә дип аталар озынча? Менә шул калпак. Менә шуны хәтерлим, әти белән сызып ясап утыралар идәндә. Тахталар белән шул клоун костюмын бер елны тиктек. Икенче елны кар кызы булдым. Аннары Снежная королевада булдык. Ул короналарны төннәр буе әни чигеп утырадыр ясап. Кызык менә шул процесс. Бу яңа традицияларга дигәндә безнең инде гаиләдә тагын бер яңалык дип әйтсәк тә була. Соңгы бер 3-4 ел тирәсендә барган ди. Мин инде ел саен балаларга шугалак әзерләйм. Бәхетле шугалак дип аталабызны. Хәзер мин яна элегрәк ишек алдында ясыйдым. Аннан соң бераз гына сәбәпләр килеп чыкты да, газонны шөттем дөресен әйткәндә. Теге салкын суга кызып, хәйгә мен территориядан чыгарып ясап куйдым һәм махсус эшләдем инде хоккейны корт дип әйтегән шулай итеп, хашларны төреп, утлар куеп, музыкалар куеп, төрле ниләр һәм безне менә шу арада эшләп бетереп, Алла бирсә теге кышны кыш иттереп үткәрәбез инде. Шугалакта әллә кая җирис юк, килерсез. Коллега, тагын бер традициябыз бар дигәч, 3 елдан 3 елга бәбә кайтабыз бит әйтте. Фәрит әфәнде. Аслында әйбәт традиция икән ишен. Сүздә юк. Тока телевизор алдык. Туктале, бер генә секунд. Мәйданны карыйбыз. Мәйданны карыйбыз. Тирәләр бар. Туктале традиция. Sağınğanlar
eski oy bata Yangası kalkan Balkıp gider guk Sağışlı yüzüm Dağın işecek Dağın işegüz Yazı kışı var Bir sene düzüm Dağın işecek Dağın işegüz Yazı kışı var Bir sene düzüm Göklerge korayım Yıldızlar sanayım Ul balkışları Nefsinin yüzün Daralır sağış Daralmaz ümit Var bir güdem Bir sene düzüm Daralır sağış Daralmaz ümit Var bir güdem Bir sene düzüm Var bir güdem Bir sene düzüm Var bir güdem Bir sene düzüm Ferit efendim, Şekh'nin bik motor sözleri var. Endi Tatarchaga tercüme etip etken şırakta, bulaylar yangırı kişide bar narsada kurkan bulurga tiyiş, yüzü de, kiyimi de, көңілі de, fikirleri de. Mine fizik yaktan da, ruhi, ahlaki yaktan da, kamil bulur için, ang bilim yağından da, hislerini tuyumulu bilü yağından da, oңышларга erişu için, kişiler nindi şartlarını öterge tiyiş. Turmuş yolu boyunca atlaganda deb сүрсем. Әле Чеховка кадәр бит Шихабиддин Мәрҗани шул идеяны җиткергән иде. Үзе менә шундый динешлеклесе булуына карамастан ул татар кешесе һәр нәрсәдә матур киенергә дә тиеш, яхшы сөйләшергә дә тиеш, укымышлы да булырга тиеш. Шул идеяны җиткергән иде. Менә Менә шу югары үсеш алган шәхес булыр өчен нинди шартларны үтәү кирәк тормыш буенча атлаганда? Әлбәттә, кеше гомере бик озын булса да, ул кыска дибез. Шуңа күрә ул кыска гына вакытта һәрбер кеше үзе милләте турында да, дине турында да, гаиләсе турында да, иҗаты турында да, сәламәтлек тормыш турында да, исәнлек, саулык турында да, дуслары турында, җәмгыять турында да уйларга. Шул вакытта гына синең инде кеше арасында да тормышың да дәвам итер. Шуңа күрә кыскача гына әйткәндә, мен шулай җавап бирер идем сезгә. Сабина, инде сезнең мәктәбегез турында да бераз гына ишетәсе килә. Сезнең бит үзегезнең вокал мәктәбегез бар. Һәм сез шундый фикерне дә җиткерәсез социаль челтәрләрегездә. Һәр кеше үз тавышын ишетә, тагы да яратачак дип әйтәсез. Без бит инде гадәттә тавышыбызны яздырсалар, безгә ул башта ошамый һәм кешеләр башта үз тавышларын кабул итә алмый. Һәм ничек моңа ирешеп була? Нинди юллар белән ирешәсез моңа? Раз уж сказали о том, что я с другой планеты, могу продолжить про космос. А вы знаете, что в космосе мы не слышим звуков, потому что там вакуум. Бесконечное пространство. Мы можем слышать, как течет наша кровь, но звуков мы там не слышим, потому что звук улетает, он не возвращается. А если мы находимся в комнате, то мы слышим только отзвук своего голоса, который отталкивается от стен. А свой голос мы не можем услышать.
Менә сез шушы фикерне җиткерәсез. Сез минем дәресләрем аша үзегезнең тавышыгыз белән танышачаксыз дисез. Ничек аның белән танышырга була? Ничек сез үз тавышыгызны әле белмисездер дип әйтәсез? Бик кызык тоелды миңа әлеге Ну, фикер. путем практики. Обычные люди, которые не занимаются вокалом, не профессионал, да, они же не знают своих возможностей. Это же все развивается. Даже у кого слуха нету. И слух можно развить, и голос можно развить. Только нужно над этим работать. Это как в Дөрес спорте. кулларга эләгү генә кирәк дип әйтәсез инде. Күпме вакыт узырга мөмкин үз тавышыңны аңлар өчен? Ну, всем по-разному. Вот у меня сестра, например, у нее не было слуха, но она над этим не работая, просто слушала музыку в наушниках, к 18 годам услышала и начала чисто интонировать. А у меня приходят ученицы без слуха. Через месяц они уже поют по нотам. Сез бит гомумән хәзер бөтен системаны ваттыгыз, Сабина. Безнең бар бит теге кемнеңдер колагына аю баскан, кемнекенәдер юк, кемнәрдер сәләтле, кемнәрдер башка нәрсәдә сәләтле дип уйлыйбыз. Сезнең теория буенча бөтен кешедә җырларга мөмкин, бөтен кешедә җырларга сәләтле булып чыга. Обязательно постоянные тренировки, 4 раза в неделю как минимум, и запоешь как соловей. Язылабызмы, Ренат? Киләсе елга 24 елда көт безне, Сабина. дуэт. Güzel. Siz miyağ kalsa Tatar xатын kızın suretlegen örnek obraz benim için değil mi? İş malayını terbiyeleyip üstürüşü en iyidesiz. 4 yigit kişinin iratını terbiyeleyip duruşu xатын kızdasız. Ağır tugul mu? Mine şu muhatli yigitler arasında bar nesneler ülgürü. İcat da var bunda. İşleri de var. Okutu işleri de sizin üstte. Ukretmeyer mi yigitler? Hem Менә егетләрдән яңа ел төрендә нинди бүләкләр көтәсез? Мин бер генә сүз белән әйтә алам. Авыр дип мин зарланмыйм. Мин сөенәм, балаларым сау сәламәт. Авыр ул шундый кешегә кемнең авырту баласы бар. Менә аларга авыр. Мин дә балалар бу бит малай кеше. Мин шуны гына хәзер нитәм, специфик итәм, бер нәрсә шамый икән, әйме характерларында. Әйтәм, бу малай кеше. Ират кеше ул шундыйрактыр инде, дим. Димәк, Кызлар булса алай булмас. Алай булмас иде. Әйсә ничек үпкәрсең буларга? Әтиләре шундый бит. Андый да диләр була инде. Игеләтисе инде. Кай вакыт үпкәләгән шаклар була инде. Мәйтәм, нишләп шулай иттегез инде, балаларга да укытам инде, өйрәтәм, машинада да барганда токылып. Бүтән Мәйтәм, баланың тискәре ягы мин. әйе. Яхшылыклары теге хезмәткә омтылу Мин мин. түгел. Чисталыкка, пөхтәлеккә. Өйрәтәм инде, сөйләшәм, беседалар үткәрәм инде, үзем әзер психологиядә укыштырам. Күп балалы әниләрне дә күзәтәм, алардан да нәрсәдер өйрәнергә тырышам. Төрле шаклар була. Ләкин Аллага шөкер, малайларым нәрсә дип әйтим инде. Бер дигән җегетләр үстерәм. Бер дигән Алла җегетләр белсә, миңа ошаган тормыш иптәшләр очрасын иде Нинди телим. бүләкләр көтәсез? 4 егеттән яңа ел төрендә. Алар мине әни без чәй ясадык, стөл әзерләдек дисәләр, посудаларны җудык дисәләр, миңа шуннан да зуррак бүләк юк. Мине менә гүзәл башка бер шаккатыра. Без бит инде хатын кызлар беренче чиратта башкалар турында уйлыйбыз менә. Балалар, ир бөтенесенең дә анар гына үзебезгә вакыт калдырабыз, шулай бит. Ничек иҗатка менә ялкынны калдырырга? Менә шушы бөтен кешегә җыллык биргәннән соң иҗатка да вакытны һәм учакны калдырырга. Ничек моңа Илһамнан тора, илһамнан тора. Калдырырга кирәк, планлаштырырга кирәк бөтен нәрсәне. Эзләп, монда бирергә ресурсны, монда бүлсәң була ул. Планлаштырсаң була. Алайса сорыгар менә güzelнең илһамыннан сорыгар. Педагог белән тору авырмы? Әллә инде үзенең плюслары да бармы? Әйтеп кит әле. Юк, моңарчы педагогтан башка торган мине. Педагог белән торам. Юк, бер нинди үзгәрешләр юк, шулай ук кайта. Biraz гына инде үзгәреш бар, нәрсәдә генә өйдә әзрәк тора башладык ха. Шул гына күбрәк эштә. Мөхтәрәм кунакларыбыз, безнең тамашачыларыбызга кыска гына үзегездән теләкләр, яңа ел теләкләре. Хөрмәтле милләттәшләр, туганнар, дуслар, барыгызны да яңа ел белән тәбриклибез. Майдан каналы аша сезгә сәламнәрне җиткерү безгә ул зур бәхет. Киләчәктә дә матур тормышта яшәргә насыйп итсен иде. Бергә булыйк, бердәм булыйк, исән сау булыйк. Поздравляю всех с наступающим 2024 годом. Хочу пожелать самое главное здоровье вам и вашим близким. И не только в этом году, и на все оставшиеся. С Новым годом! Әтиәннәребез, дусларыбыз, туганнарыбыз, якыннарыгыз белән һәр вакыт янәшәдә булып, очрашып, аралашып, бер-беребез белән шулай итеп матур дөньяларда яшәргә язсын, тыныч дөньяларда.
Yıllar tынычлык алып килсен, әлбәттә инде саулык сәламәтлектән аермасын. Күбрәк өйләнсеннәр, күбрәк балалар алып кайтсыннар. Шулай бит инде ул артистларга да бераз эш булып торыр, өйләнсәләр, шулай бит. Шуннан әйтәс килә инде, әти булмаган, әти-әни булмаганнарга әти-әни булырга бәхет насип итсен. Әти-әни булганнар инде шушы балаларның хәсрәтен күрмәйчә, шатлыкларына төренеп, сөенеп яшәсеннәр. Бәйрәм белән барыгызны да, яңа еллар белән. Яңа еллар белән. Менә шушы матур югары нотада әңгәмәбезнең икенче өлешенә керешәбез хәзер. Хәзер бездә уен. Эфирдә кунак бит шоу тапшыруның яңа ел чыгарылышы нинди генә бәйрәм уен көлкесе суза икән. Сиңа кар кызы кәчтүме бик килешә Венера. Сен иң матур кыш бабай бүген. Рәхмәт сиңа, рәхмәт. Кырылы балалар, без инде бәйрәмебезнең тапшыруыбызның чиратагы өлешенә аяк атладык. Экранда чыгачак безнең сезгә бик тә яхшы таныш булган шигырь, җыр юллары, шушы җырларны біз инде хәзер балалар булып башкарга тиеш булачакбыз. Яңа ел балалар бәйрәме, әйеме? Шыршы бәйрәме, безнең студиябызда монда импровизациялы шундый шыршы бәйрәме була. Шуңа күрә әлеге җырларны бик яхшы беләсез. Тик аның бер шарты бар. Сезгә һәрберегезгә билгеле бер халәттә җырларга кирәк. Менә сез һәрберегез дә балаларның күз алдыгызга китерәсез. Кайберәүләре аларның уссаллык белән ачуы белән сөйләргә мөмкин. Берәүләре шыңшып җырлый шулай бит. Икенчеләре тагын ничек һәм без һәрберегезгә хәзер бер Әллә каян күренеп тора, минем кар кызының 2 малае бар икән. Әйе шул. Әйдәгез. Әзерме? Әзер булсагыз, җәмәгать, киттек. Беренче шигырь, беренче җыр. Аңла йөрәгемне, тыңла йөрәгемне, үтенәм ялварым каршы килмә инде, кагыл йөземдәге кайнар яшьләрмә, синсез мәгънә дә юк җирдә яшәвемә. Илназ Бах. Нәкъ яңа елга туры килә торган шигырь куйгансыз. Илназ әфәнде, әйдәгез әле уртага чыгып басып, менә шушы шигырьне, шушы җырны Кул чабулар кирәкми? бик нык ачуы чыккан, усал, бик кырыс, бик нык психланган, Бүләксез калган 4 яшьлек бала булып җырлап бирегез. Мен дөресен әйткәндә әлдә бала инде. Әни өчен. Без күреп торабыз. Аллаһа тапшырлык. Аңла йөрәгемне, тыңла йөрәгемне, үтенәм ялварам, каршы килмә инде, Кыш бабай. Кагыл йөземдәге кайнар яшьләрмә, бу елда бүләк булмады синнән. Синсез мәгънә дә юк, Кыш бабай. Алкышлар. Evet. Şimdi izi açıldı İlnaz Bakına. Мен котылдым. Güzel İdrisov'un şakırabı sergi maydanımızın türüne. İkinci şiir. Bu dünya kulasa, eğlene de bir bassa, dünya zarı menge bitmez, jırlab yaşın işmasa, İlnaz Bak repertuarından Güzel İdrisova köyüne icat etilgen Big Motor jır. Bu jırını Külüp, әйдәгез әле külüp. Менә була бит шулай. Шыркылдап көлә. Ясаганда балалар көлә башлый һәм туктый алмый көлә. Менә шулай туктый алмый көлә торган балага җырларга башлаганда. Көлгән шикелле. Менә күз яшьләре чыгырлый дип көлгән чакларыгызны искә төшерегез әле дуслар. 5 yaşlı Güzel İdrisova'dan bu dünya kulasa jırı. Bu dünya bir basa, eğlene de bir basa, dünya zarı menge bitmez. Cırlar yeşik içmesa. Süper, молодец. Молодец, молодец. Güzel yaşlar çıktı. Evet. Sabina, rahim itegi sayacağız әле sizga nini күчтән әзерләгән микән безнең Кыш бабай. Киттек шатага. Bu bit klassik җырларыбызның берсе Кышкы романстан, Акты ташы вакыты ярсып кар сулары.
Jırның Sabina en kattasi sizning qo'llarda. Venera kollega, qizim nechig etib jırlarga tiyish Sabina әлеге jırны? Сабинаның шул кадәр йокысы килә. Аңа 4 яшь, аның инде менә йокы вакыты җиткән, әле җырларга кушалар. Яңа ел төне, төнге сәгать 4-нче яртылар, йокларга ирек бирмиләр. Ниләр әйтәләр, әйдә инде кызым җырла дип әйтә. Кунаклар килде, 8-нче мәртәбә шушы җырны җырларга кирәк. Әзерме Сабина? Әйдәгез китәк. Аллага тапшырдык. Акты ташып, акты ярсып, кар сулары. Шулдыр инде язның ташып ярсулары. Акты безнең кар өстендә калган эзләр. Sabina бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Инде безнең студиябыздан кайтып киткән вакытта бер үк йокыга китәк күрмәп кайтып җитәргәсен, ярымы? Калды безнең Фәрит Мифтахов. Фәрит әфәнде, рәхим итегез әле залыбызның уртасына. Яраткан җырларыбызның берсен хәзер күрәсез, әйдәгез экраннарга аны. Хәни апа Фәрхи репертуарыннан кышкы шия җыры, шуңа күрә әйдәгез әле. Кышкы җырларның берсе. Фәрит әфәнде, әйдәгез әле Кыш бабай ничек карыйсыз, әгәр дә әлеге җырны шыңшып, үкереп, җылап җырлаучы малай Фәриткә 5 яшь. 5 яшь һәм шушы җырны ул шулкадәр яхшы җырлый, әниләр инде җырларга куштылар. Ну, елап җырлый. Ну, елап җырлый, үкереп елый. Киттекме? Әйдәгез. Фәрит әфәнде. Әмма күрмим яуган карларны да, җитәкләшеп үткән парларны да. Син бит миңа бүген сөям дидең. Кыш көнендә пешкән чиям дидең. Пойдет. Ничек елый инде шулай, Фәрит. Бөтен күз яшьләре узган елда калсын, киләсе ел безгә бары тик елмаюлар гына алып килсен. Хөрмәтле дуслар, Коллега, әйдәгез әле бергә, менә кунакларыбыз белән, тамашачылар белән шушы мәйданчыкта иң кышкы җырны җырлыйк, башкарыйк әле бергәләшеп. Нинди җыр дип уйлыйсың? калса бер генә чыршы бәйрәмендә ул җирдән башка узмый. Чыршы без сине сагынып көттек ел буе. Чыршы без сине сагынып көттек ел буе. Чыршы без сине сагынып көттек ел буе. Син тагында матурырак бизәлгәнсең бу елда. Син тагында матурырак бизәлгәнсең бу елда. Яңа ел белән. Буранлап яуган ак карлар өмет биреп күңелгә. Әйтәсе килгән сүзләрем моңнар булып түгелләр. Кабул булсын теләкләр дип атлыймын яңа көнгә. Теләкнең кабул булуы кирәк бит ул һәркемгә. Аккышларның аклык сафлыктан төсе йөрәкләрне ялыкын итә татлы мәхәббәт хисе. Аккышларның аклык сафлыктан төсе йөрәкләрне ялыкын итә татлы мәхәббәт хисе. Карлы аккышлардан тылсым көтә күңелләр. Кышларда да чәчкә ата мәхәббәт дигән гөлләр. Аккышларның аклык сафлыктан төсе йөрәкләрне ялыкын итә татлы мәхәббәт хисе. Аккышларның аклык сафлыктан төсе йөрәкләрне ялыкын итә татлы
Elek körüklerin Kızları süye yigitlerinin Neksinin köbüklerin Bas eli sağışlarına Bas garımın dillerine Manzaralılar dünya dolu Garımın şüberevgine Bas eli sağışlarına Bas garımın dillerine Manzaralılar dünya dolu Garımın şüberevgine Bozgarmun tillerine, kirsini köngüllerine Üzülüp jırlap jibersinler jırşı tügüllerine Eridi kızlarının köngülünü garmunu muңuna türüp Oyanlarına kirsinler muңların ağzında erip Eridi kızlarının köngülünü garmunu muңuna türüp Oyanlarına kirsinler muңların ağzında erip Tortgarımın körüklerin Bosseli tillerine Tünü yuqıları Kirmesin kızlarının közlerine Bosgarımın tillerine İň muңlı jürlerine Gözüne qarap dilmersin Sütü vermeyir gene de Bosseli tillerine İň muңlı jürlerine Gözüne qarap dilmersin Sütü vermeyir gene de Bosseli sağışlarına Bosgarımın tillerine Manzaralılar dünya dolu Garımın şüberevgine Bosseli sağışlarına Bosgarımın tillerine Manzaralılar dünya dolu Garımın şüberevgine Manzaralılar dünya dolu Garımın şüberevgine Efirde Qonaq Bit Show bayram çağrılışımızı devam edemiz. Stüdyomuz kanafilerinde birsinden birisi zavaklı, şiber, mülayim, salatlı kızlarımız Dila Nigmatullina, alkışlarla karşıladık. Aylin hem Sümbül Bilalova. Kızlar isen misiniz? Hoş geldiniz kızlar, nişi keyifleriniz? Искиткіш Bayramşa. Менә шушы яңа ел төнендә вакыт табып, гаиләгезне бер читкә куеп торып, безгә килгәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Кызлар, sizge şunday soru beresi kilem. Менә шушы яңа ел алдыннан барысында өлгерергә марафонын уңышлыгына тәмамладыгызмы? Яңа 2024 елга нинди уңышлар белән керәсез? Әлбәттә инде артистларның эше бик кызу булды. Съемкалар, корпоративлар, әле гаиләгә дә үзеңнең вакытыңны бирергә кирәк, таләп итәргә кирәк бит инде. Шуның өчен менә күреп торасыз, без исән, Аллага шөкер. Һәм яхшы кәеф белән утырасыз шунысы бик сөендерә дә дөрес әйткәндә. Сөмбел сезнең ничегрәк үтте әлеге яңа ел сабан туе дип әйтик. Мин хәтерлим 10 декабрь көнне иртә белән уяндым да 20 көнгә калды бит инде яңа елга хәтле. Әле әз бит инде ул булды инде яңа ел җитә. Анар шуның хәтле әле күп эш юк бит. Юк, әле алда әле ярты ел вакыт бар кебек иде миңа шу 10 декабрь көнне. Шуннан да көн саен берничә анда чаралар, мероприятиялар, концертлар, спектакльләр безнең эштә дә бит инде. Сез беләсез, мин официаль рәвештә эшли торган артист. Шуңа күрә Ләкин аның шунда кызыгы, бөтен кызыгы, әйе. Шушы 20 көн эчендә ярты еллык планнарны үтәргә кирәк булдымы соң, шуны гына әйтәләр. Аллага шөкер, барысы да әйбәт булды. Мин канәгать, барысына да өлгердем. Һәм менә бүген матур итеп елмаеп сезнең каршыгызда утырам. Рәхмәт бик зур. Айлин, сездән ничегрәк хәлләр? Айлин гомумән ул ашыкмаучы кешегә охшаган. Имеш шунда әкрен. Ашыкмаучы, ләкин бар җиргә өлгерүче. Өлгерүче, яхшылай. Әлхәмдүлилләх. Быел мин инде кинода төштем, әлхәмдүлилләх. Без ул турыда сөйләшәчәкбез әле. Әлбәттә. Әйе, шуннары яңа бизнесымны җитәкли башладым, кызыксынып. Һәм инде мин үземнең яраткан балаларым белән
яңа репертуарым өстендә эшлим. Kızlar biz rahmet sizge mine bit. Barsına bulganlar, barsına da jitşeler. Her nerse gelgüreler. Kile bizning her vakit studiyamızga qonaqqa. Tırışamiz, Venera, biz elbette tırışamiz. kızlar bizga so'rovlar yağdıra başlagancha aytasigan so'zim shul. Sümbül Bilalovni ko'pdan bilem, ham endi men yana durust aytganda o'zim uchun Penelope Cruz deb aytib yurmayman, ishtangina aytgan yo'g'i bir taprida yuzidan berib har vaqt yosh, har vaqt shibar, har vaqt ult yashab turadi, har vaqt 18 yoshlar shekilli. Men Qozonga kelgach Sümbülni ketib ko'rdim, bila boshladim. U bugungi kunda da shunday yo'q. Yangi jırlar yazdırasın bitinde, türlü derecede bu jırlar, türlü yönelişte koyan satıp aldın, şunday ilham deb aytsak ile mene türlü janrda ijat etetirgan. Ayteli. Bular shunday kunlar bir narsada ishlisi kelmay, bir qo'yib borasi kelmay, bir nenda jirda jirlisi kelmay, lekin mana biror shunday yo'q narsadangina, mana o'ram tarazdan qaraysan, o'ramga masalan quyosh chiqdi deymi? Shunga shodlanib, mana shu sekundda biror studiyaga borib jirlisi keladi. Shundan da men yo'q bor narsaga da men shodlanam, Allohga shukr shunday g'adatim bor. Yo'q bor narsaga men burchilam, ondida g'adatim bor. Ham shu vaqtda da, lekin shu vaqtda da ilhom kelarga mumkin. Lekin u vaqtda endi ko'proq nidir mo'ngsu o'ylantira turgan o'ylar, anda jirlar kela boshqa ham narsadir ishlaysi keladi. Ammo yangi yil bilasizmi, nindi ilhom kela menga mana yangi yil ham yangi yilning yol kunlari vaqtida neshanchi yil ratdan shu vaqtda men konsert turida, solniy o'zimning konsertim turida naq shu kunlarda o'ylay boshlayman. Demak, tezdan shu Shiratdagi konsertimni o'ylay boshlayman bilirsiz. Ayling so'nggi 2 yilda sizning ijodingiz yangi o'sish oldi, yangi o'rlar yoladi. Yo'llar shatında deb ismlangan filmda siz ko'p giroylarning birisini boshqardingiz, o'ynadingiz. Mana shu filmda qatnashuv sizga nindi o'sish berdi, nindi mumkinliklar ochdi. Siz qanaqatmi shu filmda tushuvingiz bilan? Albatta qanaqat. Mening героинема kelganda, ул business woman. Ул миңа бик якын. Ул да минем кебек максатчан, үҗәт. Әмма ләкин аның холкына килгәндә, ул кырыс холыклы һәм максатына ирешкәндә, ул төрле юллар белән ирешә. Мин бит инде үземне ихлас итеп күрәм. Минем гаиләмдә үзгәрешләр булды. Минем зур кызым Анжелика Камалия, ул ислам диненә керде. Һәм яулык бәйләде бит инде. Һәм аның гардеробына килгәндә, без аның киемнәрен ябыграк киемнәргә үзгәртергә мәҗбүр булдык. Ислам dinine ирешкән кешеләр кигән киемне эзли. Минем башыма яңа бизнес керде. Мин үземнең коллекциямны төшердем. Менә ислам диненә кергән кешеләр өчен кием булачак. Чөнки минем кызым шундый юлны сайлагач, мине ул шулай илһамландырды. Maşallah. Коллекцияле эштә никах һәр хатын-кыз өчен минемчә иң төп бәйрәм һәм мөселман кызлары өчен никах өчен киемнәрен карап, мин ничектер аларны бизәргә булдым. Һәм быел мин менә Төркиягә барып, матур менә Алиһәдәй принцессадай күлмәкләр алып кайттым. Һәм альхамдулиллах мин аларны сатам һәм арендага бирәчәкмен. Мин никах өчен киленнәрне әзерләячәкмен. Менә шундый минем уй килде. Уйып китеп тыңлап торабыз Айлина. Шулай матур итеп сөйләйме? Бу дәресендә килми хәтта ки. Күп бәйрәмләр, мәҗлесләр карап, менә килен матур бит инде, әниләре үзләрен әзгене оныталар. Һәм мин әниләр өчен матур образлар алып кайттым. Һәм мин альхамдулиллах
киленнегенә түгел, әниләрен дә әзерләргә. Тизден Айлин барыбызны да киендерә ахыры. Әйе. Subhanallah, subhanallah. Уңышлар телибез. Кирәкми безгә артык сүзләр, аңлата безнең гашыйк күзләр. Без бер дулкында, без бер ялкында, җаным. Ярадым диеп тибә йөрәк, җаныма минем тик син кирәк. Мин ул синеке, син минеке, җаным, җаным. Бәхетле итте мине сине, сөям дигән назлы сүзең, күңелем белән сине тоям, сөйсәм. Бәхетле итте мине сине, сөям дигән назлы сүзең, күңелем белән сине тоям, сөйсәм. Хисләрем язгы ташкыннардай, очраштырды бит безне Ходай. Саклыйк бәхетне, саф мәхәббәтне, җаным. Сулышым белән миңа кагыл, иркәлә мине монда ягыл. Булыйк бик бергә, гомер гомергә, җаным, җаным. Бәхетле итте мине сине, сөям дигән назлы сүзең, күңелем белән сине тоям, сөйсәм. Бәхетле итте мине сине, сөям дигән назлы сүзең, күңелем белән сине тоям, сөйсәм. Бәхетле итте мине сине, сөям дигән назлы сүзең, күңелем белән сине тоям, сөйсәм. Бәхетле итте мине сине, сөям дигән назлы сүзең, күңелем белән сине тоям, Менә дилә карыйм да яме Кыш бабай белән ниндидер бер уртак сире бардыр шикелле. Елдан-ел яшәрәгенә бара Дилә Нигъмәтуллина, картаю процессын Кыш бабай катырып куйган диярсең, яме. Берәр нинди сире бармы Дилә, ул турыда әйтерсең һәм инде Дилә ниндигә җыр башкарса да ул хитка әверелә, яшь буын вәкилләре дә, өлкән буын вәкилләре дә ничектер яратып тыңлыйлар, үз итәләр. Менә алдан тамашачыга ни кирәген сиземләү сирен бүген кичтә ачсак ни була? Ни була? Беренчедән мин һәр вакытта да яшьләр белән бер дулкында, бер рухта, бер дулкында булырга тырышам. Әле менә шундый яңалыгым бар үземнең дә.
мин Тотар, яңа Тотар кавер группасы оештырып җибәрдем. Инде менә аның презентациясын эшләдек без, солисты Илдар Харисов. Бик талантлы егет. Шулай ук менә без аның белән таныштык август аенда, мине чакырган бер мәҗлескә. Инде күреп алдым да, бик ошады аның иҗаты, аның җырлаганы. Без дуслашып киттек. Гомумән әйткәндә, минем дуслар, бик күп дуслар яшь буын кешеләре. 20дән башлап, 20гә кадәр кызларда. Мин алар белән инде теге әни, апа кебек аралашмыйм. Шундый менә теге кызлар иптәш кебек минем өчен. Венера, аңладыңмы? Без Дилән Имлатуллина белән дуслыкка өмет итә алмыйбыз. Без 35нең теге ягында инде хәзер. Дилән, миңа калса, син менә шу сораудан чыгып әйтәсең килә, менә хәзер андый кешеләрне аерып әйтәләр, трендларны тоя белүче кеше дип әйтәләр. Чөнки син, мәсәлән, кайсы өлкәне алсак та, шушы җырларны алыйкмы, барлык җырларың да синең барлык буын кешеләре өчен менә тигез дәрәҗәдә популяр, бөтен кеше яратып тыңлый, шулай бит. Син моның өчен махсус бер нәрсә эшлисеңме? Менә гомумән үзеңдә әлеге сыйфатны тоясыңмы? Юк, мин махсус нәрсәдер эшлим дип әйтә алмыйм. Мин инде әлбәттә инде трендларны күзәтәм. Миңа алар кызык. Мин аларны күзәтеп кенә түгел, аларны ничектер сизергә тырышам. Һәм инде миңа шулай ук булыша минем яшь буындагы дусларым. Алар мине өйрәтә. Минем безнең социаль челтәрләрдәге минем ярдәмчеләрем дә шулай ук барысы да бик яшь. Алар мине өйрәтә нәрсәгәдер. Берничә кеше хәтта анда бар. Берничә кеше минем команда зур. Хисе дигән сүз бар бездә. Аннары мин аларны шулай ук нәрсәгәдер өйрәтәм. Без шулай бер-беребезне өйрәтеп, һәм мин бер кайчан да яшь буындагы кешеләргә аларның ниндидер мәсәлән киңәшләрен кире какмыйм. Авыз ачып нәрсә тыңлап утырам, сеңдерәм үземә. Һәм аларның ничектер менә атмосферасына, энергетикасына кирип китәм. Шуның өчен минем мәсәлән әле менә кызым үсеп килә. Аңа әле бары тик 11 яшь, әмма ләкин инде ул шулай ук хәзер безнең инде яшь үсмер буынына күчеп бара. Хәтта аның белән дә уртак тел табырга тырышам. Аңа минем белән кызык булсын өчен төп этәргечләр шулай бит. Тамашачы ничек кабул итә менә бу трендсеттерларны бит инде беренче чиратта бик җиңел генә кабул итмиләр. Тамашачы шушы төрле үзгәрешләрне, яңалыкларны ничек кабул итә менә бу елда дип әйтик инде без. Төрлечә. Менә мин мәсәлән кай вакытта әле заманнан артыгын барып та кайбер вакытта җырларны чыгардым мин үземнең беренче иҗатларымда, иҗат башында ук без төрле аранжировкалар эшләргә тырыштык. Аны кайберләрен хәтта кабул итеп тә бетермиләр иде. Кайбер җырларны әле генә кабул итә башладылар. Бар минем шундый җырлар. Әмма ләкин инде барыбер мин сөенәм минем җырларымны яшь буыннар тыңлаганы өчен. Бар бит минем сурәт, сырама дигән җырлар, алар шундый заманча җырлар бик яхшы кабул итәләр. Машинада тыңларны яшьләр. Һәм мин аның өчен без бүген дә ишеттербез әле шундый җырларны. Әйдәгез әле, менә шушы яңа ел кичендә кайбер серләрне ачык әле тамашачыларыбызга. Сөмбел Билалованың йөрәген әсир иткән берәр тылсымчы егет бармы? Һәм ул егет булмаган чиракта ниндирәк сыйфатларга ия булырга тиеш? Кайда йөри инде ул тылсымчы егет? Кайда? Ниндидер бик үзенчәлекле кешеләр очрый минем юлымда. Миңа әзрәк менә үзем шикелле аңлашыла торган менә дөньяга минем шикелле карый торган кеше кирәк. Һәм шундыйны мин көтәм дип тә әйтмим инде, аны көтеп утырып булмый бит инде, эзләп тә. Гомумән әйткәндә, барысына да мин ничектер язмышка ышанам. Айлин, сезгә карап торам да тагын бер карап куям. Сез 3 бала әнкәсе. Менә шундый һәряклап уңышлы, матур, шибәр, сәләтле татар кызында нинди сыйфатлар булырга тиеш тагын? Дөньяны алып барыр өчен, иҗат итәр өчен. Ул әлбәттә һәр кешенең күңелендә зур мәхәббәт булырга тиеш. Мәхәббәт ул тирән мәгънәле. Чөнчә? Чөнки ул мәхәббәт ул төрле яклы, әмма мәгънәсе бер. Балаларга карата,
илгә карата, ир-атка карата, шөгыльгә карата мине мәхәббәт илһамландыра һәм мәхәббәт исеп мин барлык теләкләремә ирешәм. Бик яхшы, бик әйбәт. Дилә, шундыйрак бер фантастик сорау бирәсе килә. Хәзерге вакытта бит марафоннар бик күбәеп китте, яме. 2024 елда берәр нинди марафон уздырырга кушсалар, Дилә Нимгатуллина бренды астында ниндирәк марафон булыр иде бу? Хәзерге заманда миңа калса, гомумән нәрсәдер уйларга, планлаштырырга артык ул кирәкмәс тә дип уйлыйм. Менә мин соңгы 2-3 елда бүгенге көн белән яшим дип әйтә алмыйм инде. Әлбәттә без нәрсәдер планлаштырабыз, әмма ләкин артык еракка мин планлаштырмыйм. Әлбәттә мин бар максатлар, шул максатны ирешәм һәм алга тагын яңа максатлар белән, яңа өметләр белән шулай яшим. Менә шундый марафон кирәк. Ашыкмаста дигән марафон. Дилә, әйтик, киләсе елда, менә күз алдына китерик. Бүген бит инде хыяллар киче, хыяллана торган, киләсе елга яңа максатлар куя торган кич. 2005 елда беренче үземнең шәхсән концертым, сольный концертым булды. Без бит инде күбрәк абый белән сольный концертлар эшлибез. Минем үземнең иҗат Камал театрында булган иде ул, һәм инде мин шундый зур хыялым бар 2025 елда ул концертны кабатларга. Һәм инде 24 елны ел буе мин ныклап үземнең иҗат белән шөгыльләнәчәкмен. Бик күп җырлар иҗат итеп, яңа җырлар иҗат итеп. Оештырган яңа кавер группа белән безнең дуэтлар эшлисе килә. Сөмбел Мырау Батыр спектаклен карап кайтканнан соң мюзикл дип әйтик инде. Мин дөресен әйтәм, мин сине танымадым. Карап торгам, теге барысы да аңлашыла, бу балалар спектакле кебек бит инде мюзикл. Һәм ахырда Сөмбел Билалова дигәч аптырап киттем. Шул кадәре якты шундый персонаж, шул кадәре актерлык эшемендә көчле, хәтта сине танырлык түгелде. Үзең ничек бәялисең әлеге эшне һәм алга таба сине нәрсәләр көтәргә шушы актерлык юлында? Инде мин күп тапкыр әйткәнем бар, гомумән сәхнәдә, нәкъ менә спектакльдә уйнау минем зур хыялым. Һәм Аллага шөкер, менә шушы филармониягә эшкә кереп, мин шушы хыялымның никадәр дәрәҗәсендә ирештем инде. Без менә спектакльләр куябыз, әлеге вакытта алар балалар өчен, алар рус телендә дә, татар телендә менә Мырау Батыр. Анда инде мин шундый төлке ролен башкарам мин, һәм минем өчен якын, бер яктан якын, ничектер образ, гомумән актриса буларак сәхнәдә мин үземне бүтәнчәрәк хис итәм, ниндидер балачактагы менә шушы хыял, шушында тормышка аша һәм әле алга таба да безнең алабызда спектакльләр бик күп булачак. Алар күбесе дә, алар бөтенесе дә диярлек музыкаль, мюзикл формасында һәм анда инде җырлыйбыз да, бийбез дә, уйныйбыз да. Һәм нәкъ менә шуңа укыдым да мин, без бит эстрада актерлары, без менә бөтенсен бергә һәм ул минем өчен якын. Җитсә җәй кирәк, ашыны бирсәң җәй кирәк. Юк бар өчен көне төне ялкынсыз яна йөрәк. Кояш булса ай кирәк, ярлы түгел бай кирәк. Гомер буе яшибез бит шул күңел көен көйләп. Нәрсәдер алай түгел, нәрсәдер болай түгел. Тынгы белмәс күңел белән яшәүләр җиңел түгел. Нәрсәдер алай түгел, нәрсәдер болай түгел. Тынгы белмәс күңел белән яшәүләр җиңел түгел. Ялгыз булса пар сырый, тегеләйдә бу күңелгә былайда ярап булмый. Ачы булса бал кирәк, имән булса тал кирәк. Бу авыр хәлдә калмаган кешеләр бүген сирәк. Нәрсәдер алай түгел, нәрсәдер болай түгел. Тынгы белмәс күңел белән яшәүләр җиңел түгел. Нәрсәдер алай түгел, нәрсәдер болай түгел. Тынгы
нәрсәдер алай түгел, нәрсәдер болай түгел. Дөрләп янып яшәмәгәч бер дә бит кызык түгел. Нәрсәдер алай түгел, нәрсәдер болай түгел. Булганына шөкер итеп, рәхмәтле булсын күңел. Нәрсәдер алай түгел, нәрсәдер болай түгел. Тынгы белмәс күңел белән яшәүләр җиңел түгел. Нәрсәдер алай түгел, нәрсәдер болай түгел. Булганына шөкер итеп, рәхмәтле булсын күңел. Нәрсәдер алай түгел, нәрсәдер болай түгел. Тынгы белмәс күңел белән яшәүләр җиңел түгел. Нәрсәдер алай түгел, нәрсәдер болай түгел. Булганына шөкер итеп, рәхмәтле булсын күңел. Булганына шөкер итеп, рәхмәтле булсын күңел. Эшләнмәсә, үсеп җимеш өлгермәсә, файдалы җир сөрелмәсә, әгәр кызлар сөелмәсә, йөрәк яна, йөрәк яна, йөрәк яна, йөрәк яна. Инмә хумсыз табылмаса, иншәп шигырь язылмаса, туган теле зурланмаса, ин яхшы җыр җырланмаса, йөрәк яна, йөрәк яна, йөрәк яна, йөрәк яна. Мәхәббәткә өметең шартлап өзелсә, сиңа нур сипкән изге җан вакытыннан элек үлсә, йөрәк яна, йөрәк яна, йөрәк яна, йөрәк яна. Булдыксызда, эшлексездә, үзен мактап йөрсә, керсез ихлас йөрәгеңә пычрак теле белән керсә, йөрәк яна, йөрәк яна, йөрәк яна, йөрәк яна. Дус дигәне хаксыз булса, күңелеңә ялган тулса, кыюлар югалып калса, хактан ниха учын алса, йөрәк яна, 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 йөрәк яна. Эфирда кунак бит шоу, студияда Ринат Галескер Венера Аитова. һәм безнең искиткеч кунакларыбыз
Алия Исрафилова. Әйдәгез алкышлар белән итегән әйеме? Һәм мине тагын да кешеләр алкышлар белән сәламлыйбыз. Уфа шәһәреннән килгән кунагыбызны ул да булса Валерий Назаров. Алкышлар белән. Ничек килеп җиттегез? Һәм инде әйтәсе килгән сүзем шул менә шушы бәйрәм көнендә көнегезне нинди җырдан башладыгыз? Нинди җыр яңгырый сезнең кулакта бүгенге бәйрәм көнендә? Нинди җырлар белән үрелеп бара көнегез? Бик суык көннәргә туры килде. Менә бу кыш, шын кыш булып килде быел, субханалла. Бер караганда барыбер теге җылырак, берәр нәрсәгә юрганнарга уранып, идәгенә тасы килә. Икенче яктан караганда инде тормыш синең яннан гына үтеп китә, син бу тормышта читтә каласың кебек. Шуңа күрә менә шушы балансны эзләүдә. Җыр дигәндә инде белмим, мин соңгы арада бик җырлар тыңламый башладым әле. Менә ардым мин. Яңа ел Тынычлык теле күңелме әллә? кичендә бит җырларсыз мөмкин түгел. Алия шаккатырасың син безне. Менә Менә иң шулай. яңа ел җыры синең өчен инде менә иң яңа ел Ул кәефе. инде менә нишләптер, менә бу яңа елны каршылау культурасы күбрәк көнбатыштан безгә теге йогынтысы күп булгангамы, Mariah Carey'ның менә теге иң популяр җыры, аны бит All I инде want for Christmas is you. әйе. Ул бит инде аның буенча инде бик күп мемнар да бар, теге ниһаят теге. Ике генә юлым безнең тамашачыларга Юк, мин аны җырлый алмыйм, мин аны тыңлыйм гына. тыңлыйсыңлар. Әйе. Бик әйбәт. Татарча гына җырлый. Мин татарча гына җырлыйм. Валерий, сез Уфа белән Казан арасын якынайтып килгән вакытта нинди җыр уйнады машинагызда? Мында җырлаган җырны кабатладым да кабатладым. Волнительно Казанда беренче тапкыр мин. Беренче тапкыр дип, икенче тапкыр. Но мондай студияда менә сезнең белән беренче тапкыр и очень волнительно минем өчен. Валерий, Уфада яшәүче Валераны кем шул дәрәҗәдә матур итеп татарча сөйләшергә өйрәтте? Шуның турында сөйләп китегез әле. Сез бит урыс егете ялгышмасам. Беренчедән минем хатыным татарка. Аннан Әйдәгез әле кул чабыгыз әле монда. Әллә ул өйрәтте шулай яхшы сөйләшергә? Юк, безнең Уфада вообще татарлар күп, алардан өйрәнеп барам. Шуннан татарча китаплар укыйм. Шулай үзем өйрәнәм. Сәхнәдә чыгып татарча сөйләшәсез әйеме? Әйе. Инде бәлки сезне белүчеләр дә күбесе карыйдыр, белмәүчеләр дә бардыр. Инде сезнең турында сүз киткәч, без менә шаккатып, хәтта сезнең биографиягызны укып утырдык. Сез эшмәкәр, җырчы, марафончы, йөгерүче шулай бит. Марш. Ничә соңгы рекорд үзегезнең куйган рекордыгыз 2,5 километр кыш көне салкын суда. Минус 30 ягырсанда. Минус 30. Суда еланды. Әле өстәвенә ул гына җитми бит сезгә. Сез су асты балыкчысы да. Подводная рыбалка дип аталар бу шәйме? Азбар мотоциклист, гаилә башлыгы. Тагын ни һөнәрләрегез бар? Нәрсәләрне төшереп калдырдык? Умарталарым бар. Умарталар бар. Ничек менә шушы бөтен шушы өлкәләр бер кешедә тупланырга мөмкин? Ничек аларны тигез рәвештә алып барырга була сөйләп китегез әле? Минем бит ике малайым бар. Шуларга үрнәк булсын дип, шуның белән бөтен барсы белән дә шөгыльләнәм, күрсәтәм. Шунда сайлап алсыннар үзләренә киләчәктә нәрсә белән. Хатыныгыз зорламыймы? Менә миңа вакыт калмый, миңа вакытыңны калдырмыйсың, бүлмисең дигән сүзләр ишетелмиме хатыныгыздан? Җитә, анарга да вакыт җитә. Төп сезнең профессиягыз буенча сез кем? Предприниматель. Сез бизнесмен. Әйе. Эшмәкәр, сез эшкуар дип әйтәләр шулай ук Башкортстанда. Сез димәк төзелеш буенча эшлисез күбесенчә шулай бит? Шуның белән башладык та анда күп направлениедә бизнес оештырганы бар. Но основной шул инде әйе безнең строительный бизнес. Менә шушы бизнес өлкәсеннән сәхнәгә нинди җилләр алып килде сезне? Безнең корпоративта бер җыр җырлаганым. Ошады барсына да. Шуннан җырларга булдым. Аннары сез караоке клубын да ачып җибәргәнсез үзегезнекен. Шунда күп итеп җырлап, репетициялар ясап. Шулай анда Урал Рашитов белән танышып, Зифа Нагаева белән танышып, Резван Хакимов белән шулай барды. Сериал төшерергә була миңа калса әлеге кеше хакында. Алия, сәлам. Тагы тапкыр сәлам сиңа. Инде бик шатбыз кабаттан сине күрергә үзебезнең студиябызда. Алия җырчы да, журналист да, укытучы да, мөгаллимә дә. Менә
студентта нәтижелі эшләсен өчен, педагогта студенттан канәгать калсын өчен нинди алымнар кулланып эшләү шарт? Менә группа белән группа охшаш түгел, студент белән студент охшаш түгел. Һәрберсенә ниндидер аерым үз юлын табырга кирәк, үзенең методикасын табырга кирәк. Психолог та булырга кирәк. Ләкин иң беренче ул самодисциплина. Үзең менә син студентлардан нәрсә таләп итәсең икән, иң беренче чиратта син шул ук әйберләрне үзеңнән таләп итәргә тиешсең һәм үзеңне үрнәк итеп куярга тиешсең. Син алардан әгәр дә дәрескә соңга калмауларын телисең икән, таләп итәсең икән, син үзең дә үз вакытында килеп, бер качан да соңга калмыйча, бөтен менә эшләрне үз вакытында эшләргә тиешсең. Һәм инде менә шуңа ияреп, студентлар да алар аңа ияләнәләр һәм соңга калырга аларга инде ничектер уңайсызрак булып була башлый. Менә шундый иң беренче үзеңне үрнәк итеп кую. Шуннан да үтемлерәк метод юк миңа калса. Һәр нәрсәдә шулай бит. Алия, менә бер яктан караганда, бу бит инде зачетлар, сессия чоры бит инде яңа ел алды, яңа ел арты дип әйтгәндә, шул ук вакытта җырчы буларак бу синең шулай урагысты. Ничек шушы ике параллельны син тигез рәвештә алып бара аласың? Кайсысына өстенлек бирәсең әлеге чорда? Ул бик үк алай ук куркыныч чор түгел, дөресен генә әйткәндә, чөнки инде ул вакытта дәресләр тәмамланып, инде сессия башлана, ниндидер көннәр бушрак була, шуңа күрә вакыт табыла, ансына да, монсына да. Валерийга сорау бирәсе килә, 24нче елда нинди планнар куелган? Сезнең көн тәртибенә нинди үрләр яуларга җинас кабаттан бармы? Сез әле эшләп карамаган, ләкин бик тә эшлисегез килгән берәр нинди юнәлеш? Күбрәк шулай Татарстанга килеп тапшыруларда төшәргә, күбрәк җырлар ясарга. Шундый максатларым ин менә шушы елда күбрәк концертлар бирергә, гастрольләрдә. Ижадка күбрәк кирпитәргә. Валерий, сез менә булай тормыш буенча сез марафоннарда йөгерәсез бит инде, шулай бит инде. Тормыш буенча сез күбрәк спринтермы, әллә марафончымы? Бәләкәй генә спринтерлы адымнар белән марафон йөгерәм инде. Сез Тиз генә эшләйм, потому что вакыт юк. Вакыт юк, безнең хәзерге тормышта тиз генә эшләргә кирәк. Тиз генә уйладым, эшләп куйдым, и шул. Но зур максат алда, шуңа барасың. Галия, каләм ияләренең үзләренең язу алымы була дип сөйләшәбез, әйеме? Һәрбер артист кеше үзенең ниндидер бер изен салырга тырыша, татар эстрасы битләренә берәр нинди яңа тәҗрибәләр тормыймы синең иҗат юлының алдында? Сәхнә тормышында мин нидер кардиналь экспериментларга әзер түгелмен, дөресен генә әйткәндә, ничектер киресенчә мине традицион, үзебезнең ияләшкән, мин хәтта менә элеккеге җырларны, яңгыраткан радиоларны тыңлап йөрим, мәсәлән, менә бүгенге көн эстрадасын түгел, менә элеккеге Илһам Шакиров, Әлфия Абзалова, Хайдар Бигичевлар җырларын тыңлап йөрим. Миңа менә аларның яңгырашы, аларның әһәңе күңелемә күбрәк ята. Шуңа күрә үзем дә нәрсә тыңлыйсың, шуны җырлыйсың бит инде. Ниндидер менә бүгенге заманча җырлар әле үземә якын, шундый яңгырашлар әле тапмадым, дөресен генә әйткәндә. Димәк, син әлегә кадәр, син бит инде күптәннән сәхнәдә, син әлегә кадәр сәхнәдә үз образыңны табу юлында дип әйтәсең сен. Ул эзләнү миңа калса, ул бер качан да туктамый. Әлбәттә инде элеккеге җырны алганда да син аны бүгенге ахәңнәр белән тулыландырасың, аранжировкаларын яраклаштырырга тырышасың. Заманча, хәтта менә элеккеге җырны менә мин бүгенге кичәдә җырлаячакмын. Ул инде Зәнәп Фәрхетдинова репертуарында иде ул җыр, ул инде ул анда әкренрәк, салмагырак яңгырый. Бүгенге тиз менә шундый темплы тормышта аның темпында үзгәрттек, аны тизрәк темпта җырлаячакмын. Һәм инде аның аранжировкасы да бераз аерыла. Ул инде динамичнырак дип әйтик инде. Шуңа күрә әлбәттә элеккеге җырларны да бүгенге заманга туры китерергә кирәк, мин аны инкар итмим.
Ormanlarda alan, alanlarda balan, yanağına yağan kar kebek, şeşelerde saf gümüş digini gelir, aldı eli suyu bar kebek, şeşelerde saf gümüş digini gelir, aldı eli suyu bar kebek. Ormanlarda alan, alanlarda balan, kızarıp latkan tam kebek, ömür gözüm jitken tigini gelir, aldı eli dağıt bar kebek. Ormanlarda alan, alanlarda balan, üzüp kaptım eşi demedim, nigine kursam da yaşavdan bizmedim, koyşan uzdım ömür sizmedim, nigine kursam da yaşavdan bizmedim, koyşan uzdım ömür sizmedim. Ormanlarda alan, alanlarda balan, yanağına yağan kar kebek, şeşelerde saf gümüş digini gelir, aldı eli suyu bar kebek, şeşelerde saf gümüş digini gelir, aldı eli suyu bar kebek. Nigine kursam da yaşavdan bizmedim, koyşan uzdım ömür sizmedim. Nigine kursam da yaşavdan bizmedim, koyşan uzdım ömür sizmedim. Валерий, дұрыс айтканда, татар эстрадасында жаштар бихисап көп. Эми һәр бер тамашачының бик күп төрле композициялар, бик күп төрле җырлар тыңлау мөмкинлеге бар, шиктән ашкан. Һәм инде тамашачы таләпчән, сайлаучан, дөрес әйткәндә, менә үзегезгә төрле пунктларны билгеләп куйганыгыз юкмы, тамашачы каршында чыгыш ясаган вакытта? Тәк тамашачыны үземә карату өчен, үземә яулап алу өчен менә бу пункт кирәк икән, менә бу пункт кирәк, менә монысы кирәк икән дигән уйлар бармы башта? Бер генә пункт кирәк инде, чтобы үзеңнең йөрәгең аша үтсен җыр. Җыр. Әйе. Шул гына пункт кирәк, бүтән пункт кирәк түгел. Шундый хәзер традиция бар, яңа ел алдыннан бөтен кеше бит нәтиҗәләр ясый. Һәм нәрсәләр эшли алдым, алмадым гына түгел, нәрсә өчен мин әлеге елга рәхмәтлемен. Нәрсә өчен сез рәхмәтле 2023 елга? Мин бит инде теге журналистларда укыткач, без дөнья күләм хәлләрне күзәтеп торабыз һәм менә шул вазгыятьтән чыгып, быелны исән калуыбызга да менә инде рәхмәтле булырга мөмкин. Инде ниндидер менә башка рәхмәтләргә килгәндә, алар бик шундый шәхси тормышыма кагылышлы. Мин гомумән нинди генә теге авыррак елларда булды, авыррак вакытларда булды, ләкин мин һәр вакыт ничектер менә узган көнемә рәхмәтле идем, чөнки нинди генә зур авырлыклар булмасын, менә рәхмәтле булу өчен сәбәпләр һәр вакыт бар. Шуңа күрә быелгы ел өчен
Мин бик күп нәрсәгә рәхмәтлемен. Иң беренче, менә үз эшем бар, яраткан эшем белән шөгыльләнәм. Сәхнәдә дә һәм университетта да, һәм әле киләсе елга да минем бик зур планнар бар, фән өлкәсендә дә, һәм менә шушы планнарның ничектер күзли алуыма, аларны булдыра алырлык ниндидер фундамент салынган икән, менә шушы елга мин рәхмәтлемен шуның өчен. Рәхмәт. Мин рәхмәтлемен. Безнең Фада кызы белән мәзәк төркеме бар. Алар белән эшләйм мин. Алар белән быел да бер 300 концерт куябызdır. Шуңа күрә мин аларга рәхмәтлемен. 300 концерт, бу бит инде көн аралаш, көн Көн сайын аралаш диярлек. атнасына 5 концерт. Кайчан соң сез йөгерәсез, анда башка Шул концертта йөгерәсең дә концерт арасында. Анда йөгерергә вакыт күп кирәкмәй, 5 сәгатьлек марафон. Шуннан соң алар мине сәхнәгә чыгардылар дип әйтәм. Зифа апа белән дә күп эшләдек, Резванова белән дә, аларга да рәхмәтлемен. Но основной инде минем шул миңа охшаган направление, юмор направлениесында шул кызык мәзәккә, Валит агайга, Хамит агайга и гаиләмә рәхмәтлемен. Мине гел поддерживать итәләр, көтәләр, озаталар юлга. Шуңа күрә гаиләмә Қараз әлі, менде бір қызықына бір шағыштыр бар. Мәселен, бір кішіге пішкен, қып-қызыл, шындай зор, тәмлі хуш істері келіп татырған алма берсек, ол аны бик тілеп қабыл етіп алашақ. Әгер де енді бір кішіге шірген алма берсек, ол аннан ет шиірешек. Мәне жырлар да шошы алмалар шекілді. Бар аның бик сусыл, тәмлі пішкені, мәне шошы жырны алма деп көз алдына кетірсек, ең пішкен жыр алмасы сіздің үшін нинди алма ол, нинди жыр ол? Менә без кичкенә чакта кортлы алма эләксә, әни әйтә иде, зато натураль. Дип инде корт керсә, димәк, анда бер нинди химикатлар да юк. Шуңа күрә һәр алманың, хәтта кортлының да үз кыйммәте бар. Дөресен генә әйткәндә, менә ул үз балаларыңнан кайсын күбрәк яратасың дигән сорау биргән кебек, мин алай сайлый алмыйм. Менә соңгы арада инде мин иң күп башкарган җырым ул хатлар яздың дигән җырым. Бәлки менә бүгенге менә пешкән, өлгергән, менә быел өлгергән алмам, бәлки шул җырдыр. Былай алмалар бик күп һәм җырларым бик күп. Мин аларны һәрберсен дә бик яратам, чөнки алар һәрберсенә минем иҗатым кергән, илһамым кергән, минем көчем кергән, минем ниндер иң бәхетле менә сәхнәдәге мизгелләрем кергән. Шуңа күрә мин һәр җырымны да бик яратам. Башка җырчыларныкында күзеңне тотсак, менә мәсәлән, бер 50-нче, 40-нчы, 60-нчы еллардан алып, менә бүгенге көнгә хәтле булган җырларны күз алдында тотып Менә нишләптер татар эстрадасы дигәндә минем күңелгә минем бала чактан яңгыраган, колакта яңгырап торган бик матур җыр Хайдар Бигичевның Хуш авылым дигән җырын мин бик яратам мәсәлән. Мин аны ничә тапкыр тыңласам да минем күземә яшьләр килеп тула ничектер, менә ул минем ностальгия, балачак белән бәйле. Менә шул җырны әйтермен. Валерий, сезнең өчен иң сусыл татар алмасы нинди җыр? Минем хәзер менә бүгенге көндә әзерләп йөргән җыр шул минем өчен иң тәмлесе булачак. Иң матур, иң тәмлесе минем өчен инде. Венера, мин инде карап торам да кунакларыбызга тавыш тембрлары да туры килгән шикелле, әйдәгез әле берәр дуэт импровизация эшләп алыйк әле. Тәкъдим ясыйк әле үзләренә. Валерий һәм Алия бер матур яраткан белгән җыр бар. Белгән җыр алабыз да. Икегез бергә матур итеп дуэт бүләктәсез. Әлбәттә, татарча әйтәгез, татарча. Татарча әйбәтрәк булыр. Менә безнең тыңлаучылар да хәзер менә стель артында безгә кушылып, шушы матур җырны башкарсыннар әле. Нинди җырны башкарга була? Барлык тамашачыларыбыз да белә торган. Син башла да мин кушылыр. Нинди җыр әйтегез инде. Ай булдым җырын бер дигән. инде белмәгән. Ай булдым җырын. Беләм. Әйбәт. Киттек алайса. Айбылы балам, байбылы балам, ак иделенең камышы. Айбылы балам, байбылы балам, ак иделенең камышы. Таң алдыннан чут-чут килә, сандугачылар тавышы. Таң алдыннан чут-чут килә, сандугачылар тавышы. Афәрин! Җырлатып алдык, Ринат, инде хәзер уйнатып талыйк.
Gittik oyuna. Qaysıгына бәйрәм бүләкләрсез уза икән. Без дә бүген бүләкләрсез килмәдек. Камиде кайсына яңа ел лотерея билетларынан башка була микән? Асын инде күз алдына китереп тә булмый. Кызым, бер капчык бүләкләр бар миндә. Синең кулыңда лотерея билетлар булырга тиеш. Хәзер без һәрберегезгә бар. безнең кунакларыбызга берәр лотерея билеты биреп чыгабыз. Булай гына түгел, берәр нинди җәза белән әлбәттә. Шаяртам. Һәм шушы лотерея билетларын алып, үзегезнең бәхтегезне сынаячаксыз. Һәрберегезгә инде чыгачак берәр бүләк. Ләкин шул бүләкне матур иттереп рекламаларга кирәк булачак сезгә. Без бик яхшы беләбез, җырчылар алар бүгенге көндә җырчы гына булып калмыйча, үзләренең блогларында күп рекламаларда урнаштырып баралар. Шул уңайдан әйдәгез әле сезнең реклама осталыгызны да сынап карыйк әле. Чатагы рубриканың исеме Иң кәттә реклама. Димәк, әзермесез? Ләшеп чык әле кызым, ләшеп чык. Кайсыгызга? Менә булай бутыйм әле. Саннарын безгә әйтергә кирәк түгел. Әйдәле, кызым, ал беренче бүләкне. Нинди бүләк уйнатабыз? Менә шушындай бик кирәкле бүләк. Һәм әйдә икенче кулым белән ал лотерея билетын да. Менә минем бия ишне. Ничәнче сан? 3. Өченче сан. Дилә, рәхимет шәгәләйдә. Бу бит иң кирәкле Экран монда. Шул вакытта образга кирип тә куйды. Кирәкле әйбер. Дөресен әйткәндә, мин үзем дә хыялланган идем. Кайчан миңа бүләк итерләр икән, сосқы дуслар. Чөнки менә күптән түгел сынган иде, әйме? Эх, но миңа эләкми битә. Миңа эләкми дуслар, әмма ләкин сез бу сосқыны ала аласыз. Шундый менә кибеттә хәзер без сезгә язып куябыз. Һәм инде әлбәттә бу сосқыны сез сатып ала аласыз. Уникаль сосқы дуслар. Бу эшләнгән уникаль пластиктан. Мондый сосқы бер кайда да таба алмаячаксыз. Бары тик менә шушы кибеттә генә. Һәм инде аның дуслар бәясе дә нинди бит. Арзан. Күз алдыгызга китерегез. Бары тик 50 сум. Җәмәгать 50 сумга сез бу бит инде бушлай дигән сүз. Ай, мин үзем барып алам. Сездә һичшиксез бу сосқылап күрмәгез җәмәгать. Яңа елга сосқысыз кирип булмый. Рәхмәт сиңа, Дилә Әфәрин. Рәхмәт. Гениаль алкышларыгыз. Калса? Әйдә китә икенче бүләкне алабыз, икенче бүләкне. Бу миңа каладыр бит инде, әйме? Әлбәттә. Так. Алгебра дәфтәре, димәк. Кемгә эләгер микән? Кемгә эләгер икән? Дәфтәрне мактау. 2. Айлин. Кадерле дуслар, мин сезнең өчен нано дәфтәр тәкъдим итәм. Беләсезме, нинди аның кыйммәтлеге? Бу дәфтәргә карыйсың һәм барлык уйларыгыз языла үзе. Һәм барлык теләкләрегез шундук кабул була. Кабул ителә тормышка аша. Сез шул теләкләрегезгә ирешә аласыз. Шундый дәфтәрне сатып алсагыз, юллап таба алсагыз, чөнки шундый дәфтәр Кыш бабайның кибетендә генә сатыла. Ашыгыз, дуслар. Мин бу дәфтәрне хуҗабикәләргә, шулай ук бизнесменларга тәкъдим итәр идем. Чөнки бу алгебра дәфтәре булгач, монда рецептларны язып була, чөнки рецептларда сон бар. Ничек бизнесменларның бизнес планнарында бухучет, дебет, кредит һәм башкалар. Һәм иң мөһиме, авылдан килгән вакытта йомырка төрөп килергә була, име шәһәргә. Кыш бабай, әлләсен бу наны дәфтәрне үзебезгә генә калдырабызмы? Минем инде күптәннән барып аласым килә башлады. Гәрчә мин бу дәфтәрне үзем алып килгән шыракта да. Рәхмәт бик зур. Айлы алкышлар юллагыз әле. Рәхмәт бик зур. Узатабыз. Фантастик реклама булды, дуслар. Бир дәфтәрне үзенә бир, конечно, мә кызым. Булмады, наны дәфтәрле булып булмады. Тәгәдә, ширатагы бүләк. Нинди бүләк бу күрегез әле? Бик кирәкле бүләк. Әйдәгез әле билетында белик. Birinci сан. Шәп.
Предпринимательға ең керекli бүлек. Әйдәгіз әлі, хөрмәтле Валерий әфәнде, Bu sizin сөйләгіз, için мақтағыз. en joylı konkurs деп ойлаймын. Çünkü эшкуарга Шулайдыр да бит, но бу перчатканы нишләтергән? Ну, бу перчатка барсына да кирәк әйбер инде ул. Бу дөресен әйткәндә, бу семейный подарок бит. Монда 3 пар бар. Папа, мама, я. Ул перчаткаларны хакы бушлай почти 50 сум гына берсенеке. Бүген аны ташлаган белән алырга була. Всего за 30 рублей. Телефон ин кәттә реклама отделының монда була. Шылтыратыгыз, перчаткаларыгызны килеп алыгыз. Аны төрлечә кулланырга була. Машинада ремонтларга була. бакчада. Монша кирергә дә була. Монша кирергә перчатканы бик әйбәт әйе. Моншада. Конечно. Кем ничек кулланыла шулай? Бу массаж да эшләргә була. Моның массажный ниләре бар. Искиткеч массаж моның. Әле айрым әлеге резинасын да кулланалар, әйеме? Резинасын калга теге 500 сум бирсәгез, 200-ны шул резинкага төреп алып кайтып китәсез. Ушлап. Алкышлар яллагыз әле. Валерий Назаров, рәхмәт бик зур. Перчаткалар сезнеке? Минеке? Әйе. Рәхмәт. Өләшсез кызларга берәр. Рәхмәт. Так, әйдәгез соңгы бүләк. Әнә шунысы. Әйе, менә. Bu şundan da искиткеч бүләк, дуслар. 1, 2. Алия инде күзләрен ялтыратып майландырып әлеге бүләккә түбәлдә алабыз, бәлки башка берәр кешеләр. Әйе. 4-нче сан. Алия, рәхим итегез. Дуслар, хуҗалыкта алыштыргысыз әйбер. Скотч, аны төрле җирдә кулланып була. Менә әгәр дә бу скотч белән ватылган урындык аягын яисә кранны ябыштырып куясыз икән, ул мәңгегә. Ул инде башка сантехник та чакырасы булмый, слесарь да чакырасы булмый. Менә бөтен проблемаларыгызны, өйдәге бөтен ватылган әйберләрегезне менә шушы скотч ярдәмендә төзәтеп була. Рекомендую, килегез, алыгыз, бик дефицит. Җырчыларга ни файдасы? Эстрада. Бар, аның файдасы бар. Әйе. Ләкин ул бик интим шундый моментлар белән бәйле, мин аны кызганычка каршы. Иң мөһиме, күп сөйләшкән кешегә ябыштырып әйбер бу. Күп җырлаучы җырчыларга шулай бит. Ябыштырасына куясың авызын. Но аның төп функциясе ябыштыру инде. Менә нәрсәне ябыштырасыгыз килә, шуны ябыштырасыз. Гафу итегез, өйләнмәгән егетләр бу скотч белән кызлар ябыштыра алмый микән? Менә алай эшләп караганым юк иде, ләкин менә сатып алучылар һичшиксез бу функциясында үзләрендә тикшереп кала ала. Менә иң яхшы егетләрне генә һәм иң яхшы кызларны гына ябыштырасыз. Алкышлар Илаза Алия Исрафилова, рәхмәт бик зур. Шуның белән иң кәттә реклама рубрикасы тамам. Икенче рубрикага күчәбез. Икенче рубрика атала безнең ничек дип Венера? Мантык кайда дип атала. Ягъни мәсәлән, артистлы мантык дип. Чыгачак безнең 2 рәсем. Сез инде шу 2 рәсемне карыйсыз да нинди җырчы күз алдыгызга килгәнен безнең тамашачыларыбызга әйтеп бирәсез. Бик җиңел генә. Җырында җырлап алсагыз, Шундый ачты, әймән, мин мантык кая дип укыйм монда. Кызлар шундый калдыр укыйсың. Әйе. Так. Мантылар соңра. Калмады буквально бер 3 сәгатьтән бәйрәм табыны арыя сезне көтәчәк. Так, киттек беренче рәсем. Как раз ашысы килә дигән карагыз. Беренче рәсемдә бәлеш сурәтләнгән. Маңа кушабыз менә шушы рәсемдәге берәр сүзне. Юк. Һәм менә өченче рәсемдә безнең тулы заллар. Тулы заллар. 3 рәсемне бергә кушсак, Уларны дип атарга була кызлар бергә. Бу кем бу? Нәрсә бу? Ниндидер бандитларга да охшаган, соқырларга да. Банда, бәлеш, плюс банда, плюс тулы заллар, нинди җырчы күз алдыгызга килеп баса. Кем? Ошабыз. Банда дигәч инде Илсия Бадретдинова. Илсия Бадретдинованың иң популяр берәр җыры телегезгә киләме хәзерге мизгелләрдә әйдәгез? Чыршы без сине сагынып көттек ел буе. Чыршы без сине сагынып көттек ел буе. Син тагында матуррак бизәлгәнсең бу юлга. Син тагында матуррак бизәлгәнсең бу юлга. Афәрин, Диләрә Батуллина. Рәхмәт. Киттек Алатава.
Мадина, караңыздар, бу койнар шәй түгел, бу нинди шәй? Суынған шей. Салкын шәй. Плюс şey. Bu oşulu smiley. шундый амплуада безнең кем бар? Салават. Салават Фатхетдинов, дөрес әйме, Дилә Нигъмәтуллина һәм Айлин беренче булып җавап бирделәр. Ашабыз. Дөрес җавап микән без күрәбез хәзер. Әлбәттә, Салаватның иң популяр җыры. Гомерем шулай узармы, гел сине генә көтеп. Ялгызым өстәл янында суынган шәйләр эчеп. Киттек чираттагы рәсем. Кырак җәмәгать, беренче рәсемдә без бик дәртле бии торган егетне күрсәк, икенче рәсемдә нәрсә бу? Алия. Нурлат районының гербы әлбәттә. Алия Исрафиловна җавап. Фирдус Тимаев, ашабыз. Дөрес. Менә ул сезгә сәлам юлла. Нинди җыры Фирдусның иң популяр җырлары рәтендә әйтегез әле? Сандугач, Дәндәрәм йөрәгемне син генә. Аңлыйсың мине яшьрәгемне. Дөрес, рәхмәт Дигызор, киттек алга таба. Чираттагы, сүрәт чираттагы рәсем. Тагыны белерсез микән? Әйтегез әле, менә беразла авырлык тутырга мөмкин әлбәттә бу рәсемнәр сезгә, ләкин шуңа карамастан бик җиңел. Bu Габделфәт Сафин. Нигә Габделфәт Сафин әйтегез әле? Чөнки Окшарлак аның гәҗите, бу соңгы кырау аның җырыдыр дип уйлыйм. Дөрес, әлбәттә Габделфәт Сафин. Габделфәт әфәнденең нинди җыры иң беренче чиратта башка килеп бәрелә. Кояшка үрелеп, кызара шияләр. Сез икәү, бары килгән дияләр. Шәп әйбәт, рәхмәт Дигызор. Бик җиңел генә, мин дә уйлаган идем, бик авырланган белерләр дип. Юк, авыр хәлдә калдырып булмый, бик җиңел. Асаф Вәлиев. Асаф Вәлиев, әлбәттә. Калса шлепе генә дә җитә, шулай. Бер генә рәсем әйме? Экранга. Киттек ашып карыйбыз? Дөресме? Дөрес, әлбәттә. Асаф Вәлиевнең җыры? Трамвай кузгала. Трамвай кузгала. Ишекләр ябала. Яли, шушы мизгелдә сез Асаф Вәлиев ишетми, колагыгызны быррый, мин җырлар белмисез дип алкышлар юллыйбыз да киттек алга таба. Сез матур кызлар бар бишен. Бар, андый җырлар да бар. Әйтегез әле, менә монда бераз уйлана кирәк баша. Җирлек бар монда. Инсаф. Нигә Исаф? Нигә Исаф? Әйдәгез Аллаһ дип. Әлбәттә, Аллаһ. Әбиләр чуагы, җыры. Һәм белмим. Кайталар инде кырказлары. Кайталар инде, кайталар инде, кайталар инде кызлары. Ерак илләргә ялгыз кайса да, кайталар инде кызлары. Дөрес җавап микәнсең? Бер карыйгар. Дөрес, Исаф әфәнде үзе. Әйдәгез соңгы бирем, соңгы рәсем карагыз әле. Бик җиңел генә. Сиңа бик катлау тоела, миңа бик җиңелдер шикелле. Финалист түгел микән финалист? Финалист. Үлчәү рәсеме? Шушы үлчәү рәсеменә кушабыз. Менә шушы әлеге бик оста Нияз Сафин исемле баянисы һәм кем килеп чыга? Вадим Захаров. Менә тордылар да дәшмичә, шал җавап та бирделәр. Ашып карыйбыз, дөрес җавап юкмы? Дөрес, әлбәттә. Вадим Захаровны Ниязны Вадимсыз күз алдына китереп тә булмый. Нинди җырларын беләсез Вадим Захаровны? Басалистанок. Урамнар уйлатып, әйме, куын, әнкәй, тонда җырлар. Әйдәгез, станокны җырлыйбыз алайса. Бас әле станокка, станнары станда. Бас әле станокка, станнары станда. Синең өчен генә яшим, синең өчен генә яшим шушы Татарстанда. Кызлар, егетләр, бик зур рәхмәт сезгә вакытта безнең яныбызга килгәнегез өчен. Инде яңа елларда да матур итеп яшәргә насыйп булсын. Яшышлар уйнап, җырлап яшәргә насыйп булсын. Амин. Кадерле дуслар, хөрмәтле Майдан телеканалы тамашачылары. Берничә мизгелдән без барыбыз да өр-яңа 2024 елга аяк басачакбыз.
Булган бер шу сагышларны, кайгы хәсрәтләрнең барысын да 2025 елда калдырып, яңа елга бары тик яхшы уйлар, яхшы ниятләр белән генә атлыйк. Һәр гаиләгә яңа елда имин, тату, мул бәрәкәтле, рәхәт тормышларда гына яшәргә насыйп булсын. Киләсе елда да бер-беребезне саклап, яклап, Кадерләп, хөрмәтләп, сөеп, сөелеп, җырлап, гөрләшеп яшик. Без сезне яратабыз. яңа еллар мөбарәк булсын.